20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кийше, хәзер булачак темалар хакында. Киләчәк уеннары килеп җитте. Кроме международности этого масштабнейшего международного события, это, конечно, красивая картинка в кадре. Яңа форматта узучы беренче халыкара ярышның тәүге уеннары һәм аның үзенчәлеге турында Илдар Сафиуллин. Азнакайда яшүсмер малай таякка таянып барган ир-атны этеп йыган. Без балаларда толерантлы һәм өлкән булуга хөрмәт тәрбияләргә тиеш. Мондый гамәлләр өчен яшүсмерләр җавапты тамам. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Арша районы авыл хуҗалыгы һәм сәнәгать өлкәсендә алдынгы. Авыл хуҗалыгы барлык юнәлешләр буенча тотрыклы һәм шанычлы үсеш күрсәтә. Тагын кайсы тармакны ныгытасы һәм кайсы өлкәдә эшлисе эшләр бар әле? Шулпан Касыймова җиткерер. Киләчәк уеннарының ачылыш тантанасына тагын 2 көн вакыт булса да, беренче уеннар инде бүген үк башланды. Татнефть аренада фиджитал һәм гадәти хоккейда ярышалар. Оештыручылар әйтүенчә, бер уенна 7 миллионга якын кеше онлайн караган инде. Бүген киләчәк уеннары турында матбугат конференциясендә журналистларга сөйләделәр. Килгән кунаклар өчен спорт уеннарыннан тыш 250-гә якын мәдәни чарада оештырачаклар. Халыкара чараның беренче ярышларын Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Беренче карашка шул ук боз һәм хоккейчылар, ләкин бу гадәти ярыш кына түгел, спортчыларның киемнәре дә, арендагы бизәлеш тә үзенчәлекле. Менә киләчәк уеннары программасындагы беренче ярыш хоккей. Латвия белән Мексика командалары ярыша. Мондый яңа турнирны башлап җибәрү дулкынландыра диләр. Без уен барышын контрольдә тоттык, әзерлек зур булды. Күнегүләр вакытында саклануга зур игътибар бирдек. Бузган инде әзерлек белән чыгасың, шулай уйныйсың. Уңыш тәҗрибәдән тора. Җылы яклардан килгән кунаклар иң беренче чиратта куарның күплегенә суклана. Сегодня, несмотря на то, что первые дни уже более 5. Бүген ярышның беренче көне 50 илдән командалар килде. Чит ил журналистлары барысы да бик кызыксынып күзәтә. Күбесе корның күп булуыннан таң калды. Многие приехали впервые в нашу страну, удивлены огромному количеству снега. Инде менә монысы Казан Экспо киләчәк уеннарның төп өлеше нәкъ менә шушында үтәчәк. Игътибар итсәк, хәтта монда истәлеккә фотога төшә торган урын да үзенчәлекле. Һәркем үзенә ошаган сүрәтне менә шулай тиз арада сайлап куя ала. Бу да әлеге киләчәк уеннар белән бәйле бер күренеш дип әйтергә мөмкин. Биредә әлегә ярышлар бармый, бары тик волонтерлар һәм башка хезмәткәрләр үзләренең җаваплы булган урыннарның әзерлеген тикшерәләр. Инде 21 февраль көнне биредә тарихи вакыйга киләчәк уеннарның ачылыш тантанасы үтәчәк. Киләчәк уеннары турында бүген журналистларга сөйләделәр. Казанда 6000 кунак көтелә. Аларны 33 кунакханәдә кабул итәчәкләр. 300-гә якын кафе һәм ресторан эшли. Чит ил кешеләре өчен 250-гә якын мәдәни программа оештырыла. Анда безнең тарихыбыз да, мәдәни мирасыбыз да чагылыш табачак. Как когда-то родилась Олимпиада, вот. Кайчандыр Олимпия уеннары барлыкка килгән, хәзер монда цифрлы Олимпиадага нигез салына. Кунакларга Казанда күңелле булсын өчен ныклап әзерләндек. Ашау, эчү, ял итү мәсьәләсе, кунакханәләр барысы да әзер. Бу көннәрдә монда җыелган кешеләр нинди милләт, кайсы дин вәкиле булуга карамастан үзара аралашалар, танышалар. 100-дән артык илдән 300-гә якын команданың килүе көтелә. У нас чемпионат по доте. Дота буенча ярышка гына тукталыйк. Мин сезгә кайбер соннарны китерәм. Интернет челтәре аша аны Кытайда 7 миллион кеше онлайн караган. Кунаклар әзерлек дәрәҗәсен югары бәяли, көндәшлек тә көчле булачак диләр, командалар тәҗрибәле. Бик матур вакыйга, зур ярышларны оештыру осталыгы күренеп тора. Узган төндә без Казан белән танышып чыктык һәм әлеге шәһәрнең дөньядагы искиткеч матур кала булуын аңладык. Сез искиткеч зур җаваплылык белән әзерләнгәнсез. Киләчәктә безнең илдән тагын да күбрәк команда килер дип ышанам. Исегезгә төшәбез, киләчәк уеннарның ачылыш тантанасы 21 февральгә билгеләнгән. Бүген аның генераль репетициясе үтте. Ярышлар 3 мартка кадәр дәвам итә. Оештыручылар сүзләренә караганда, киләчәк уеннары 30 илдә трансляциянәчәк. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Казанда киләчәк уеннары вакытында пассажирлар ташучы транспорт саны арттырылачак. Тимер юл вокзалы белән аэропорт арасында электр поездларының 8 өстәмә рейсы да җибәрелә. Электричкаларда 1000-нан артык кешене сыйдыра алачак. Һәр составка 2 өстәмә вагон каралган. Алар турнирда катнашучыларны һәм кунакларны 21 февральдән 4 мартка кадәр йөртәчәк. Рекомендуем
воспользоваться железнодорожным транспортом. Қозанларға һәм қонақларға бұл күннәрдә электр поездларынан файдаланырга киңәш итәбез. Тәүлек дәвамында Тимер Уй вокзалыннан аэропортка кадәр 16-17 рейс йөри. Бу бик уңайлы, чөнки бүкеләрдә утырасы юк, юлга нибары 20-30 минут вакыт сарыф ителә. Шулай итеп, киләчәк уеннары башланды, җанатарлар һәм турнир кунаклары Татарстан башкаласына җыела. Беренчел хис кичерешләре белән хоккей матчында уртаклаштылар. Бүген аны Татнефть аренада 2000 ярымнан артык тамашачы карады. Я приехала из Астаны, поболеть за своих друзей. Киләчәк уеннарына Астанадан махсус килдем. Үземнең дусларым өчен җанатарга дип эштән дә сорадым. Монда бер атна дәвамында булачакмын. Турнирның масштабы шаккаттыра. Bu format миңа бик ошады. Мин уйлаган идем башта бу ниләр өчен, балалар өчен, студентлар өчен, оказывается, бик нитайкан заряжать итәкән бу уен. Эмоции невероятные, очень приятно видеть игру Digital и просто в реале посмотреть. Большой праздник для Республики Татарстан, для города Казани. Занхай районында булган вакыйга белән дәвам итәбез. Монда күпе көндез урам уртасында яшүсмер малай таякка таянып барган урта яшьтәге ир-атны этеп йыга. Ул асфальтка йөзе белән төшә. Бу кадрлар видео күзәтү камерасына эләккән, шунда хукук саклау органнарының игътибарын җәлеп итә. Баланың кайда укыганында, кем малае булуында ачыклаганнар инде. Аның янәшәсендә тагын кемнәр булган соң, мондый гамәлләр өчен яшүсмер җавап тотармы? Нигә җәмгыятьтә шушындый михрбасызлык очраклары күбәя? Тулырак Рания Абдрахманова. Менә ул күпчелек кешене аптырашта калдырган явыз гамәл видеосы. Урам буйлап таякка таянып улы кеше бара. Аның артыннан 3 бала ияргән. Аларның берсе арттан килеп ир-атны кисәк этеп җибәрә. Ул асфальтка төшә. Үз кеше белән генә тора алмый. Яшүсмер исә булышырга түгел, туктарга да җыенмый. Килеп өстенә кар йомарлап ата. Ир-атка торырга узып баручылар ярдәм итә. Бу вакыйганы полиция тикшерә башлый. Малай 7нче мәктәп укучысы булып чыга. Уку йорты директоры сүзләренә караганда, мәктәптә ул исәптә торган. Подросток состоит на внутришкольном учете. Психик халәтендә үзенчәлекләр булу сәбәпле аны мәктәп исәбенә куйган идек. Малайның үзе белән дә, опекуннары белән дә даими аралашып сөйләшеп торабыз. Районның психолог-педагоглар хезмәте дә аның белән эшли. Бүген гаилә ведомствора контрольдә тора. Педагогической службы района. На сегодняшний день семья находится на межведомственном контроле. Полиция хезмәткәрләре ачыклаганча, бу хәл 44 яшьлек ир-ат белән 12 яшьлек малай арасындагы бәхәстән соң килеп чыга. Алар урамда үзара сүзгә килгән була. Әлеге гамәл өчен малайның гаиләсенә 500 сум штраф салалар. Бала белән балык булмаганнар белән эшләү бүлеге хезмәткәрләре аралашкан. Әлеге хәлгә бүген Татарстанның кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкиле бәя бирде. Үтә баручы кешенең сүзләре малайга кагылган булырга мөмкин. Әмма ул шулкадәр гамәл ясарга тиеш түгел иде. Biz балаларда толерантлык һәм өлкән булуга хөрмәт тәрбияләргә тиеш. Малайның ир, атын инвалид булу һәм трос ярдәмендә хәрәкәт итү аптырамады. Шуннан да аның шәхси иминлеке һәм сәламәтлеген саклау хокуклары бозылган. Бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил әйтүенчә, монда малайның үзен көчлерәк итеп күрсәтү теләге өстен чыккан. Здесь еще, конечно, играет большую роль вот этот юношеский максимализм. Бу очракта яшьләр максимализмы дигән төшенчә урынлы дип саныйм. Шул рәвешле балалар үзләренә игътибар җәлеп итәргә, башкаларны кимсетеп, үзләренең бәясен күтәрергә тырыша. Һәр баланың үз-үзен күрсәтү өчен җирлеге булырга тиеш. Ул анда шәхси лидерлык сыйфатларын, спорттагы уңышларын күрсәтә, дәрестән тыш шөгыльләнә алыр иде. Проявить свои, может быть, лидерские качества. Психологлар сүзенә караганда, балалар гына түгел, олылар да шул рәвешле эшләрендәге тискәре хисләрне тышка чыгара. Әйтик, 4 ел элек Түбән Камада шуңа охшаш хәл булган иде. 34 яшьлек ир-ат йөкле хатын-кызларга һөҗүм итеп типкәләгәннән соң, аңа карата вак хулиганлык маддәсе буенча эш ачканнар иде. Агрессия утырлы эштәге балаларда булырга мөмкин. Кечкенә сабыйда хис-тойгылар бик күп була, начар да, яхшы да, һәм аларны дөрес итеп аңлатып бирә алмау сәбәпле, бу инде иң җиңел усул агрессиягә чыга. Ата-аналарны җиңүдә, дисемме, шулай ук яшьтәшләр өстендә өстен булуда, үзенә кирәкне җиңеп алуда балалар иң җиңел усул итеп инде агрессияны күрәләр. Хәзер булган хәлнең барлык нечкәлекләрен балык булмаганнар эше буенча комиссия утырышында караячаклар. Әлеге явыз гамәлне кылган вакытта карап торган тагын 2 яшүсмер дә күзәтү астына алынган. Ознакай телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Яңа гасыр каналы.
Бөгелмә шәһәрендәге гаражларның берсендә 2 ирод гәүдәсе табылган. Алар 20 һәм 21 яшьлек егетләр булып чыга. Бу гаражны автомобиль ремонтлау өчен арендага алып торганнар дигән мәгълүмат бар. Һәлек булучыларны гаражның хуҗасы тапкан, шалтыраткач телефоннарын алмадылар ди ул. Егетләр машина төтененә агуланган булырга мөмкин дип фаразлана. Гадәттән тыш хәл Никитин урамында килеп чыга. Гаражны арендага биргән булганнар капка эчтән бикле була. Иратлар эшләп торган машина төтене белән агуланган булырга мөмкин. Хәзер тикшерү бара. 3 көнлек Казанның Нагорный бистәсендә дә җиңел автомобиль эчендә 2 кешенең үле гәүдәсе табылган иде. 21 яшьлек егет һәм 19 яшьлек кыз да төтен белән агуланган дип фаразлана. Фаҗиганың барлык нечкәлекләрен тикшерүчеләр ачыклаячак. 18 февральгә булмый калган Турандот операсына билет сатып алган тамашачылар акчаларын 13 көне дәвамында кире кайтара алачак. Шаляпин фестиваленең башка спектакльләре расписание буенча күрсәтеләчәк. Бу хакта бүген Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрыннан хәбәр иттеләр. Исегезгә төшерәбез, Турандот халыкара опера фестивале кысаларында булырга тиеш иде, тик аны карарга килгән тамашачылар спектакль башланырга берничә минут кала бина идәнендә күлләвекләр күреп ала. Өстән су тамайды диләр. Беренчел мәгълүмат буенча су турбасында авария булган соңрак театр хәбәр итте. Спектакль техник сәбәпләр белән бәйле рәвештә күрсәтелмәгән. Сибир антициклоны йогынтысында атмосфера басымы арта. Бу хакта гидрометеорология үзәгеннән хәбәр иттеләр. Сишәмбе уртача температура -10 градус тирәсе, төнлә 18 градус суык. Татарстан районнарында туман көтелә, атна уртасына һәм пәнҗешәмбегә исә 23 градуска кадәр суытачак, көндез -12 тирәсе. Синоптиклар фаразлаганча, атна ахырына кадәр һава торышы тотрыклы булачак. Язгы ташу вакытында Түбән Каманың берничә зур урамын су басарга мөмкин. Табиев, Корабельная, Бакый Урманчы урамнары һәм Тынычлык проспекты, шулай ук райондагы 6 авылда су баса торган зонага керә. Бүген мэриядә узган җыелышта табигать бәла казасыннан зыян килмәсен өчен хәзердән үк чаралар күрелә дип хәбәр иттеләр. Эшче төркем булдырылган. Ул 300 кеше һәм 100 берәмлек техникадан гыйбарәт. Шәһәрдән күпләп кара чыгарыла, яңгыр суы ага торган кыйларда чистартыла. Әгәрдә су баскан йортларда яшәрлек булмаса, районда халыкка вакытлыча торырга урын да әзерләнә. В зоне риска попадают как отдельные районы. Куркыныч янаган мәйданнарга шәһәр читендәге кайбер районнарда авыл җирлекләре дә керә. Барыбызга да әзер торырга кирәк. Корны полигоннарга чыгару эшләре дәвам итә, аны тиешле дәрәҗәдә башкарып чыгу мөһим. Казанда Максим Горький яшәгән йортның бер өлешен сүткәннәр, түрәләр бары тик авария хәлендәге корылмалар гына алынды дип бара. Һәм имеш аны соңрак кабат торгызачаклар. Барысы хакында да тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Рөстәм Миннеханов бүген ФСК компанияләр төркеменә кергән Ерак Көнчыгыш диңгез пароходчылыгы җәмгыяте директорлар советы рәисе Андрей Северилов һәм дәүләтнең Третьяков галереясы генераль директоры Елена Проничева белән очрашты. Сүз Казан Кремлендә күргәзмә оештыру турында бара. ФСК әлеге мәдәни проектка булышырга әзер. Андрей Северилов белән КФУда транспорт логистикасы өчен кадрлар әзерләү мәсьәләсенә дә тукталдылар. Узган елның маенда әлеге оешма белән уку йорты арасында килешү имзаланган. Мәгариф, гыйльми эшчәнлек буенча уртак проектларда шул вакытта бара. Кытайда таралу алган Го уйнын бездә таныту буенча эше дәвам итә. Рөстәм Миннеханов искәрткәнчә, Азия, Тын океан төбәкләре белән хезмәттәшлек Россия өчен өстенлекле юнәлеш. Бу елның мартында Го буенча Россия турнирын оештыруда әлеге эштә бер адым булып тора. Татарстан районнарында 2023 ел йомгакларына багышланган сессияләр дәвам итә. Бүген Арчалылар нәтиҗә ясады. Аларга Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин килде. Районның казанышларын һәм игътибар итәсе юнәлешләрне билгеләп үттеләр. Әйтик, социаль-икътисади үсеш буенча 43-нче урында булсалар да, узган ел 38-гә күтәрелгәннәр. Үзләре җитештереп сатучы товарлар күләме дә 1,5 тапкырга арткан. Бу өлкәдә алар республика буенча 3-нче урында. Дәүләт Советы рәисе бурычларга да тукталды. Демографияны яхшыртасы, салым җыю буенча әҗәтләрне киметәсе бар тулырак Чулпан Касымова. Арчаның Түбән Мәтәскә авылы, монда Габделнасир Курсави исемендәге лицей эшли. Аны республика программасы буенча узган ел төзегәннәр. 500 балага исәпләнгән, хәзер 300 белем ала. Бу мәктәп бик зур, ул җылы, монда бик күп разные освещениялар, интерактив компьютерлар, докталар бар. Без аларда язабыз.
рәсем ясай алабыз. Лицей белән Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин танышты. Монда барлык сыйныфларда заманча җиһазландырылган. Киләсе елга инженер сыйныфы ачарга җыеналар. Башлангыч сыйныфлардан ук шушы технологияны балаларга өйрәтә башладык. Без моны конструктор ярдәмендә өйрәнәбез инде, балаларга күрсәтәбез. Шушы табигатьтән нинди энергияны алып булачагын инде. Бу конструктор яшел энергия чыганага дип атала инде. Арча мәктәпләрендә белем алучы балаларның кул эшләреннән торган күргәзмә оештырганнар. Район күн эшләнмәләр осталары белән дан тота. Шуңа әлеге кәсепне яшьләргә өйрәтәләр. Компаниялар вакытында эшләгән эшләре. Молодцы. Нәрсә унызда бик актив инде безнең ашы балалар белән эшләй шуңа күрә. Үзе шундый булмаса. Районның барлык казанышлары һәм узган елгы нәтиҗәләр турында сессиядә сөйләштеләр. Ул СВО зонасында һәлак булган якташларын искә алудан башланды. Залга вакытлыча ялга кайткан егетләр да чакырылган иде. Арчалылар аларга һәр вакыт ярдәм итеп тора. 72 тонна гуманитар ярдәм җибәргәннәр, гаиләләрен онытмыйлар. Авыл хуҗалыгы барлык юнәлешләр буенча да тотрыклы һәм шанычлы үсеш күрсәтә. 2023 елда районда җитештерелгән тулаем территория продукты 17 миллиард сумнан арткан. Монда авыл хуҗалыгы уңышлы эшли. Ит, сөт җитештерәләр, бертөкле техник культуралар, бәрәңге үстерәләр. 2023 елда бертөкле культуралар 54 мең гектарда чәчелде. 160 мең тонна ашлык җыеп алынды. Бу 2022 елга караганда 60 мең тоннага кимрәк булды. Һава шартларының чыгуга кадерлегез белән безнеке генә түгел, бөтен республика буенча шулай булды. Уртача уңыш гектарыннан 29 тонна 5 центнер тәшкил итте. Арча муниципаль районы шуңа да карамастан ашлык җитештерү буенча республика рейтингында алдынгылар чыгына керә. Сөт җитештерү узган елга караганда 17%-ка арткан. Күп хуҗалыкларны аның бәясе төшү мәсьәләсе борчый. Элек 30 сумнан тапшырсалар, узган ел 23-кә кала. Мөгезле эре терлек 25%-ка, сыерлар 266 башка кимегән. Хуҗалыкларыбызны икътисади кризистан чыгару баштан арттыру белән генә буласын аңларга кирәк. Шуңа күрә җирлек башлыкларына, авыл хуҗалыгы идарәсенә, халыкка дәүләт ярдәме, уңыш эшләп килүче хуҗалыклар турындагы мәгълүматны даими җиткереп торуны бурыч итеп куям. Инвестиция җәлеп итү буенча эшлисе барды район башлыгы. 2022 ел белән чагыштырганда 20%-ка кимегән. Эшсезләр саны азайган. Хәзер мәшгульлек үзәгендә нибары 38 кеше исәптә тора. Аларга 151 вакансия бар. Районда уртача хезмәт хакы 42 мең сум. Фәрит Мөхәммәтшин салым җыю буенча бурычның зур булуын әйтә. Парскому муниципальному району задолженность увеличилась по сравнению с аналогичным периодом прошлого года на 57%. Плюс 18 миллионов рублей. Самый большой долг среди районов республики, а всего составляет 49,8 миллиона рублей. Районның тагын бер өстенлекле юнәлеше туризм. Узган ел монда 61 мең кеше килгән. 2022 ел белән чагыштырганда 43%-ка күбрәк. Ил күләм һәм республика программалары нигезендә йортлар, социаль объектлар, юллар төзелә һәм төзекләндерелә. Милли проектлар буенча капиталь ремонтлар эшләнә. Һәм яңа мәктәпләр, садиклар ачыла. Без бик канәгать һәм бик рәхәтләнеп Арча районында яшибез. Үзебезнең авыл хуҗалыгына кагылышлы тематика буенча әйтәләм. Ашламалар да вакытында туплана, ырыклар да яңарыла, технологияларда яңа технология өйрәнәбез. Фәрит Мөхәммәтшин демографияны яхшыртырга кирәклеген әйтте. Шулай ук яшьләрне авылда калдыру өчен чаралар күрергә кушты. Зур шәһәрләрдә йортлар төзүне киметеп, күбрәк аны район һәм авылларда салырга тәкъдим итәләр. Арча районыннан Чулпан Касыймова, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Социаль сораштыру үзәкләре быелгы президент сайлауында катнашучы кандидатларга карата сайлаучыларның ышаныч рейтингын игълан итте. Бөтен Россия халык фикерен өйрәнү үзәге 8 февральдән алып 15-не кадәр сораштыру үткәргән. 18 яше тулган 1600 кешедән әгәр президент сайлавы киләсе якшәмбе булса, кайсы кандидат өчен тавыш бирер идегез дип белешкәннәр. 79% кеше Владимир Путин өчен җавап биргән, 4% респондент Новые люди партиясеннән Владислав Дованков һәм КПРФтан Николай Харитонов яклы. ЛДПРдан Леонид Слуцкийга сораштыруда катнашучыларның 2% тавыш бирергә әзерлеген әйтә. ФОМ җәмәгатьчелек фикере фонды да охшаш соннар китерә. Алар 9 февральдән алып 11-не кадәр Россиянең 53 төбәгендә урнашкан 104 торак пункттагы 1500 кешене сораштырган. Һәр берсеннән бүген сайлауда теркәлгән кандидатларның кайсысы өчен сез тавыш бирер идегез дип сораганнар. Владимир Путин кандидатурасын 74%, Николай Харитонов белән Леонид Слуцкийны 3%, Владислав Дованковны 2% кеше яклаган.
Студентлар отрядлары күнін Мәскәүдә Россия күргәзмә форумында зур тантана оештырып бәйрәм иттеләр. Татарстанның 500 вәкиле өчен бу бәйрәм икеләтә истә калачак. Алар тәүге тапкыр оештырылган яшь юлдаш проекты катнашучылары. Казаннан тимер юлы буенча илебез башкаласына юл тоттылар. Яшьләр күргәзмә кунакларына Татарстанны кайсы яктан ачарга булышты соң? Радик Гыймаев күзәтүендә. Республиканың яшь һәм актив 500 вәкиле өчен Мәскәүгә кузгалу урыны башкаланың тимер юл вокзалы. Яшь юлдаш проекты буенча туплаганнар аларны. Студентлар, авыл яшьләре, эшчеләр, иҗади егет-кызлар Владимир Путин кушуы буенча ВДНХда оештырылган Россия форумында катнашу өчен сайлана. Напомним им, что Һәм менә егет-кызларның яңа хис кичерешләре алу урыны. Форум күргәзмәдә алар яшьләр йортын карап чыкты. Тукталган күргәзмәләре дә аз түгел. Илне халкы үзгәртә. Россия мөмкинлекләр илендә беренчеләр, цифра дөньясы, безнең тарафтан эшләнгән нейрошелтер һәммәсен кызыксынып карадылар. Мин инде үзем Камчатка студентларны барам, анда проектлар оештырам студентлар өчен. Бу выставка Мәскәүдә бик кызыклы итеп оештырылган, монда төрле павильоннар бар. Үзебезнең дусларыбыз белән, коллегаларыбыз белән шулай күңелле итеп үткәрәбез. Бу мөмкинлекләр өчен без Россиябезнең президентына бик рәхмәтлебез, рәисебезгә бик рәхмәтлебез, министрларыбызга безгә мондый мөмкинлекләр бирәләр, без катнашабыз. Максимально больше времени проводить вместе, чтобы решать все проблемы. Это абсолютно пилот, который большую часть времени отсутствует дома. Россия геройлары Рәсим Баксиков һәм очрашуга әтисе белән килгән Дамир Юсупов белән дә аралашты яшьләр. Төп тема ватанпәрвәрлек. Какой формат здесь сегодня? Я со своей... Әлеге очрашуга мен патриотик тәрбия бирү дәрәҗәсен карап бәя бирер идем. Тәрбиянең мөһим нигезе дә, илебезнең киләчәге дә ул дип саный Рәсим Баксиков. Потому что это один из важнейших аспектов воспитания вообще и становления нашего будущего. Сәлам, дуслар! Без Шаян ТВ каналыннан егетбез. Мин Алидә, бу Сөләйман, бу Алихан. Күргәзмәдә Шаян ТВ-да үз милли мәгариф проектларын тәкъдим итте. Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе белән бергәлектә тормышка ашыралар алар. Шаян алифба, Шаян саннар, койрыклы җырчылар, мин татарча өйрәнәм. Өйрәтүче сериаллар башка төбәк вәкилләре арасында да кызыксыну уяткан. Яшьләр яшермәй мондый очрашулар яңа проектларга илһамландыра, дуслык даирәсен киңәйтә, илнең киләчәген тагын да яхшырту буенча уйлануларга этәрә. Радик Гыймаев, Дина Газалиев, Александр Ярашов, Яңа гасыр каналы, Казан, Мәскәү. Бердәм Россия партиясының Татарстандагы яшь гвардиячеләр төбәк бүлеге СВО зонасындагы хәрбиләргә гуманитар йөк җибәрде. Аны 23 февраль ватанны саклаучылар көне алдыннан узаттылар. 10 тонна йөк За Победу Казан гуманитар хәрәкәте вәкилләре белән берлектә җыелган генератор, җылыту өчен мичләр, бронлы жилет, эчке кием салым, тепловизор һәм рацияләр. Шулай ук республика балалары язган 2000 сәлам хаты да бар. 20 февраль алдыннан Татарстан Республикасының Молодая гвардия СВОга ярты тонна гуманитар йөк җибәрде. Шулай ук Татарстан Республикасының барлык районнарыннан солдатларга, балалардан хатлар җибәрдек. Безнең яклаучыларга булышы мөһим. Сәләт лагере җәйге сменаларга гариза кабул итә башлый. Аланнар Татарстандагына түгел, Башкортстан белән Чувашиядә дә оештырылачак. 24 профильле смена әзерләнә. Алар тарих, туган тел, IT һәм башка юнәлешләр буенча була. Монда быел 8000-нән артык бала ял итәр һәм белем алыр дип планлаштырыла. Шулай ук Болгар, туган тел, иске Казан җыены кебек форумнар да узачак. Адымнар һәм Асылташ мәктәпләрендә укучы балалар өчен өстәмә 2 смена әзерлиләр. Быел сәләткә 30 ел шул уңайдан катнашучылар махсус программа буенча ял итәчәк. Бу елны 6 адымнар комплексында шушы сыйныфларда укучы балалар өчен һәм шушы сыйныфларда укымаган, ләкин шушы мөхиткә тартылган балалар өчен махсус сәләт адымнар аланы эшләп киләчәк. Ул безнең биләрдә булачак һәм Асылташ мәктәбе сыйныфлары өчен, безнең сафлары өчен безнең Чувашиядә Батыр аланында узачак алан. Юбилей уңаеннан һәр аланда үзенчәлек булачак, әлбәттә, менә шул 30 еллыгы белән бәйле. 3нче сменада айрым сәләт ветераннары дип әйтәбез без, сәләтчеләр, кем 94нче, 5нче, 96нчы елларда катнашкан сәлкешләр, алар гаиләләре белән бергә биләргә килерләр, һәм анда шундый махсус смена шулай ук оештырылачак.
Сіз дүшәмбе көн вакыйгалары белән таныштыгыз. Хәзер реклама, оннары айратшамыз, һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Сау сәламәт булыгыз. Исәнмесез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстанда киләсе тәүлектә явым төшем кими, җил басыла. Хәзер тулырак. Тиздән яз, димәк, яңару чоры җитә. Данил Мастердан түбән бәядән кухня яки шкаф купега заказ бирергә ашыгыгыз. Февраль ахырына кадәр генә корпус җиһазлары 20% ташлама белән тәкъдим ителә. Тулы мәгълүматны Казандагы 2-167-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Балташ, Арча һәм Биектауда болытлы, бераз кар. Көндез температура 6-8 градус салкын, төнлә 11-13 градус. Буа, Кайбыш һәм Тәтештә болытлы, урыны белән кар. Температура көндез 6-9, төнлә 12-14 градус салкын. Чистай, Аксубай, Нурлатта да явым-төшем күп түгел. Температура көндез 7-9, төнлә 12-18 градус салкын. Яршаллы, Менделеевск һәм Минзәләдә болытлы, монда да бераз кар. Көндез 8-9 һәм төнлә 14-18 градус салкын. Әлмәт, Баулы һәм Бөгелмәдә болытлы булачак. Көндез 8-11, төнлә 17-21 градус салкын. Урыны белән кар явачак. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә һава торышы тотырыклы. Зөядә температура көндез 7 градус, болытлы булачак, бераз кар. Төнлә 12 градус салкын булачак. Болгарда көндез -8, төнлә -14 градус салкын. Монда да болытлы, бераз явым-төшем көтелә. Алабугада болытлы, урыны белән кар. Көндез температура 8 градус, төнлә 14 градус салкын. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник аруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән саналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Яхшы яңалык. Бары тик 20 февраль көнлегенә Фармленд даруханәләрендә Санчига 20%лык ташлама. Телефон 8-927-236-71-75. Сайт sanchi.rf. Казанда шулай ук тутырыклы һава торышы фаразлана. Бераз кар явачак. Көндез температура -6, төнлә -11 градус. Атмосфера басымы югары. Терекөмеш баганасының 765 мм тәшкил итә. Көньяк-көнбатыштан салмак җил. Дымлылык 77%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә шулар. Безнең белән булыгыз.